мы? Сейчас 5 сек. 5 сек. 5 сек. 5 сек. 5 сек. А мы сегодня в Лениногорске. Ай, в Лениногорске. Орна кайда без, орна кайда. Гүлназ шейше глинтвейн кружкаларынан. Гүлүзә пишмак пешереп алып келген. Танцорлар безнең. Как дела? Отлично. Сәлам дуслар, барыгызга да. Менә бит бүген яңа чыгарылыш чыга. 14-нче артист тормышы безнең яңа атна башланып китә һәм мин хәзерге вакытта җыенам. Китәргә куй икән әйтмим, чөнки бу сер. Сезгә яңа атнада уңышлар телим. Барысы да яхшы булсын дуслар, һәм инде артист тормышы номер 14 башлана. Радиога соң калам йөрәм. Инде 10 минуттан эфир башлана. Selam. Sen misiniz? Отлично. Өлгөрдüm мин. Нихаят өлгөрдüm. Хәзер тиздән эфир башлана. Тамаклар орта, но ничего. Хәерле кич, исән Рамил. Хәерле кич, Назлы Гөлсәннәр, сез барчагызда да кемнәр тыңлый Татар радиосын, кемнәр мине ишетә, кемнәр таный, кемнәр танымый, барыгызга да хәерле кичләр, исәннәрмесез? Барам хәзер үземнең укыган университетка, Венера Ганиева янына, үземнең укытучым янына менә чәчәкләр алдым. 5 көнне минем концерт башлап китә, 5 минем укытучылар көне. Шуңа күрә мен иртәрәк барам бүген. Һәм аны туплыйм инде. Без әзер. Сәхнә әзер. Мен чәчәкләрне бармыйм. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт дуслар. Туган якта барда күңел шунда ашкына, җаным ошар кушмый зиятыма калганда. Яшьләре, татар яшьләре. Без алтышлык инде. Исемем Илгин икән. Илгин дуслар беләсезме, менә Азнакайга килгәндә Илгин миңа күп кенә социаль челтәрләрдә дә язды. Кайчан киләсез дип, бик концертыгызга барасым килә дип. Менә беләсезме, әгәр дә үзең генә килеп утырган булсаң да, концертны куяр идек. Чын әйтәм, бик зур рәхмәт сиңа. Һәм менә бит. Күптә сиңа да бүләк бирмичә уйным әлбәттә. Без киттек Чаллыга түгел, Казанга өйгә. Концерт офигенный прошел. Ознакай, бик зур рәхмәт. Цветочки, плакат. Гүлназ, Юзер, Алсу, Рамил. Айнур. Без киттек, пока-пока. Пока.